Татар халкының милли ризыкларын пешерергә өйрәтүче соңгы китап моннан 30 ел элек чыган. Авторы Юнус Әхмәтҗанов. Татар халык ашлары туган телдә беренче басма була. Бүген аш устасы Резидә Хөсәенова әлеге традицияне дәвам итә. Тәмле булсын китабы Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов ярдәме белән дөнья күргән. Беренчесеннән бик нык аерылады. Яңа китапка экзотик ризыклар кертелгән, булган рецептлар төрлеләндерелгән. Әлбәттә инде бөтенесе сыймады монда. Булай да ул килоярым булды бу китап. Әгәр инде бөтен китапны сыйдырсам 3 килограмм булыр иде. Универсиадага килгән кунакларыбыз анарсын күтәреп йөри алмаслар дип курыктым. Китапта төп урынны милли ризыклар ала. Татар халкының борынгы заманнарда ук төрле зур бәйрәмнәрендә өстәлгә чыга торган, бүгенге көн кулланучысы өчен ят булган тутырылган тәкә, тавык рецептлары бар. Авторның үзе генә пешерә белә торган серләре дә урналган. Тәм-томнарның фотолары да күзне кызыктыра. Без берәр кадрны даже 50-55 кат төшереп тә күңелгә ошамый. Мин аны тагын бер кат пешерәм дә, юк Газинур абый, булай бармый әле. Әйдә булай итик әле дип. Әлбәттә менә һәрбер битен ачкан саен аны ашасы килә, карыйсы килә һәм тотып ашыйсы килә. Резидә Хөсәенова инде ничә еллар хәерләртә тапшыруында тәмле булсын рубрикасын алып бара. Хәзер тамашачыларын манзара аша сәламли. Халык ярата торган, аңа кызык булган рецептлар белән таныштыра. Озак вакытлар экраннардан төшмәүе дә шуңа бәйле ди тапшыру җитәкчеләре. Идә булган әйберләрдән ул шуның кадәр матур, тәмле, җиңел әзерләй торган ризыклар тәкъдим итә. Һәм ул ризыкларны ул ничек иттереп табылган матурлап бизәп бирүендә гади генә әйтеп матур итеп бизәп тә бирә белә. Шунлык белән мәгънәдә аны тамашачылар бик нык үз иттеләр. Аш-су остасының һәр хәрәкәтен күзәтеп барган хуҗабикәләр күптән мондый китап чыгуын көтә. Тапшыру беткәч, шалтыратып та сорыйлар, рецептларын язып алалар. Өйдәгеләр исә хуҗабикәнең шулпалы пәрәмәчен яратып ашый икән. Китапның кереш сүз авторы Роберт Миңнуллин да татар ашларына битараф түгел. Бу китапның тулы хакы бар, чөнки ул үзе пешерә, үзе пешергәнне халыкка күрсәтә белә. Һәм китап итеп менә матур итеп чыгарды. Ул уңган кешенең генә кулыннан килә торган әйбер. Ходай эшне ярата ди Резидә Хөсәенова үзе. Рубрикасы да тәмле булсын, үзе ачкан тәмле булсын рестораны да тулы кешене эшли. Хәзер менә шундый ук исемдәге китабы да тәмле ашарга яратучылар өчен зур бүләк. Рания Садыкова, Антон Королёв, Яңа гасыр каналы.